Илебездә таш өстендә гөлләр үстерердәй кешеләр булган кебек, таштан гүзәллек тудыручылар да шактый. Һөнәри бәйрәмегез көнендә җаваплы һәм нәтиҗәле, шул ук вакытта җиңелләрдән булмаган хезмәтегез өчен чын күңелдән олы рәхмәт белдереп, сезгә ныклы сәламәтлек, бәрәкәтле гомер, гаиләгезгә именлек, бәхет, хезмәтегездә яңа проектларыгызның чынга ашуын телим. Барлык уй-ниятләрегез кешеләр өчен әһәмиятле гамәлләргә үрелсен һәм лаеклы нәтиҗәләргә ирешергә ярдәм итсен. Һөнәри бәйрәмегездә үзегез салган биек йортлар сыман биек уңышларга ирешүгезне, бәхетегезнең нигезе ныклы булуын, гаилә тормышы түбәгездән бер кайчанда җил, яңгыр, буран үтмәвен телисе килә. Ару-талу белми эшләгәнегез өчен тиешле бәясен алырга, ныклы сәламәтлектән аерылмаска насыйп булсын. Сез салган биналар күңелегезне җылытып, ерактан ук балкып торсын. Бәйрәм белән сезне. Хыялландым малай чакта булам диеп төзүче. Һөнәр сайлап ялгышмадым гомер юлында үзем. Күпме йортлар төзедем мин, күпме рәхмәт ишеттем. Бер рәхмәт мең бәладән коткара дип ышандым. Йортны төзеп бетергәч, сокланып туя алмыйсың, кешеләрнең сөенечен куанып уртаклыйсың. Тырыш та, сабыр да булдым. Тормышка ашты хыял, төзегән йортлар белән горурланам мин һаман.